Отнаға яқын инде зей қырларында шикер шүгіндірі алалар комбайнчылар хаватырышының құры болуынан файдаланып ішлеп қалырға тырыша. Зей агрофирмасы механизаторы Айдар Галимов зор тәжірибеге ие хизмәткерләрнең берсе. Ул 15-ші сезон шүгіндірі алуда катнаша. Яратып эшлим. Көтүп турабыз инде шушы көзгө урожайны. Заправка буенча вакытында киләләр. Ул сервизінде вақытында тұр келе ясап кетелер. Бізге тырышып эшләргә генә кала. Зей агрофирмасында татлы тамырны 3404 гектар мәйданда үстергәннәр. Май айында булган салкыннарга явым-төшемсез җәйгә карамастан шикәр шөгендере яхшы өлгергән. Югары Лыжы авылы янындагы басуда уңыш гектарыннан 350 центнер тәшкил итә. Агрофирманың башка бүлекчәләрендә дә 300 центнердан ким чыкмас дип өметләнәләр. Жай көне тырышып эшләдек, сүгеләннәргә каршы көрәш бөтенесе вакытында эшләнеп барды. Яфрактан тукландыру бөтенесе эшләнде. Урожай күренә, Аллага шөкер, 150 центнер мондай урожай быелгы өчен бик яхшы дип саныйм. Шөгендер алуда куатлы Европа комбайннары җәлеп ителгән, алар көненә 15-20 гектар мәйданнан татлы тамыр ала. Кызу белән бер рәттән шималны басулардан чыгару эше дә бара. Махсус техника шөгендер төяү белән мәшгуль. Төягеш КАМАЗ машиналары да бер-бер артлы килә тора. Бүгенге көндә Зей шикәре заводы да тулы куәтенә эшли башлады.